Xeyirli kun. Biz төбәк тарихчыларының яңа ачышларына багышланган матбугат конференциясын башлыйбыз. Безнең кунакларыбыз тарихчы археолог, Татарстан Республикасының төбәк тарихын өйрәнүчеләр җәмгыяте рәисе, Татарстан Республикасы атказанган фән эшлеклесе, профессор Борханов Альберт Ахмеджанович, төбәк тарихчысы, төбәк тарихына багышланган китаплар авторы, язучы, журналист, Лениногорск районы ветераннар советы рәис урынбасары Сайдашев Наил Идрис улы, төбәк тарихчысы, Азнакай районы Урманай авылы урта мәктәбенең татар теле һәм әдәбияты булдыгыз һәм нинди ачышлар турында әйтер идегез менә соңгы арада булган. Рәхмәт. Беренчедән, исәнмесез милләттәшләр, исәнмесез монда залда килгән журналистлар. Без инде шушы көннәрдә Татарстанның зур бәйрәмен, безнең инде республика көне, Татарстанның ТАССның 100 еллыгы һәм инде Казанда милли җыены була, бик зур вакыйгалар. Әле безнең күптән түгел беренче чара үтте, шуңа багышлап Азнакайда 3 сентябрьдә без Зай Каратайда үткәрәбез, Лениногорск районында. Нәрсә дип әйтергә сезгә? Нигә көнчыгыш? Мин 94 ел Татарстанга кайткач, Мәскәүдән элегрәк Урта Азиядә эшләдем. Беренче чиратта бөтен районнарга карап чыктым да, бармак белән төртә башладым хәрефләргә. А, Б, В дип шулай китте. Шуннан инде карап чыктым, нинди психология, халык ничек ярдәм итәләр, нинди урында кызык һәйкәлләр бар. Анда көнчыгышка барып җиткәнче мин тәүдә Казан артында эшләргә туры. Менә 1994 елда Рөстәм Нургалиевич әле җитәкче булганда Биектауда без беренче конференция үткәрдек. Менә бу китап менә мин хәзер инде ул дефицит кайлана бетте. Рөстәм Нургалиевич белән чыган китаплар менә 94 елда төбәкчеләрнең беренче юнәлеше менә Рөстәм Нургалиевич башлап җибәрсәм дөрес булыр. Шуннан соң инде әкренләп тау ягында эшләдек. Сез инде үзегез яхшы беләсез. Әтнәләрдә дә булдык, Тиякта да, Апаста да. Әлки ягында әкренләп 2009 елда бик каты без бәйләнеш белән эшли башладык. Әлмәт, Бөгелмәт, төбәк әдәбияты Азнакайлар. Һәм менә 2011 елда беренче тапкыр Азнакайда матур итеп казу эшләре алып башладык. Анда Урсай авылында һәм разведкалар үткәреп, Карабаш бистәсендә, Ютазы район, Бөгелмә районында, Ютазы районында разведкалар эшләп, һәм башка районнарга чыга башладык. Зәйгә, Әлмәткә, Чирмешәнгә һәм башка районнарга. Менә әле күптән түгел Азнакайда без беренче эшне зур итеп алып барганны нәтиҗә эшләргә дә әйттек. Без яңа традициягә күчтек. 2017 елда беренче тапкыр Башкортстанның ягына чыга башладык. Башкортстанда без инде бу инде безнең төбәкчеләрнең һәм предпринимательләрнең фикере дип әйтергә булалар. Беренче конгресска чыгып, Сабантуен үткәрә башладыганы инде Фәнир Галимов үткәрде Төмәнәк авылында, Туймазы районында. Шуннан икенчесе Азнакайда үтте 18 елда, 19 елда Актанышта. Без дә шул элекке алып барган матур-матур буй тарихи конференцияларны шул белән берләштереп җибәрдек һәм 2018 елда, без 2014 елда беренче тапкыр Азнакайда зур итеп матур гына конференция үткәргән. Менә монда без китаплар калдырганбыз. Аларның һәр конференциянең нәтиҗәләре менә икенче конференция безнең менә Азнакайда үткән юкка чыккан авылларга багышланды. Һәм без матур итеп кенә инде тырышып, бергә җитәкчеләрне, Маршид Зуфаровичның командасы үзе, Шайдулин, алар матур итеп безгә ярдәм итә башладылар. Бүтән халык омтылып, төбәкчеләр районнардан бик кызыксына башладылар. Әлмәттән, Бөгелмәдән, Лениногорск районыннан, Мөслимнән, Актаныштан 2018 елда беренче тапкыр без Сабантуен берләштереп җибәрдек конференция белән. Беренче конференциянда инде безнең багышланды шул Сабантуена. 2019 елда без 4нче конференцияны үткәрдек Актанышта һәм анда Актанышта безнең 2 көн конференция булды. 3нче көн бик матур итеп Сабантуй үтте. Сез беләсез, күргәнсез былтыр. Быел инде без Сабантуй була алмады, чөнки үзегез белән ситуация безнең Россиядә һәм Татарстанда. Шуның өчен Мөслимдә үткәргә тиешик. Без аны инде онытмадык, ләкин без журналлар чыгара башладык. Менә, мәсәлән, безнең Мираж журналына реклама итим инде, гафу итегез.
Біздің мирас менен Муслимге багышланып махсус һәм Мамадышка біз Мамадышта да конференция өткөрдік, мындай журнал чыгардык. Ознакайга багышлап мындай махсус біздің атаклы драматург белән бергә матур итеп біз махсус номер чыгардык. Һәм Ознакайда өткән конференцияга Марсизов Васның ярдәмендә һәм аның командасына мындай итеп матур гына зур китап чыгардык. Ул аның эшен караганда бер яктан бик матур түгелдер, аның рәсемнәре бик әзрәк. Ләкин бу китап безнең инде Ознакайда чыккан галимнәрнең 12нче китабы. Әле әйтеп тормыйм, да кызар сөйләр, Ознакайда бер 30дан артык махсус китап. Менә ул районнарда краеведлар менә безнең Фазыл абый монда утыра. Фазыл абый Карабаштан үзенең пенсия акчасына китаплар чыгара. Вали Әхметов Фазыл һәм андый кешеләр безнең күп. Нурулла Гариф аны шулай итеп чыгара, спонсорлар табып. Ләкин Ознакайда бераз башкарак система бар, анда җитәкче үзенең командасына төзеп, махсус фәнни методик шура совет төзегән. Алар инде һәр авылларын карап чыктылар, инде проблемалар бар районда. Мәсәлән, юкка чыккан авылга башлаган 3 томлы бик матур алар китап чыгарды, үзләре сөйләр. Менә Ознакай турында аларның системасы китте. Именно район җитәкчеләре спонсорлар табып халыкка ярдәм итәләр авыллар буенча. Шундый эшләр безнең китте. Быелгы конференциядә аны бик матур итеп күрсәтте, чөнки без конференцияны булай гына конференция гына итеп үткәрмәдек, ләкин безнең беренчедән без Шакиров Азгар абыйның авылында, юкка чыккан авылда стелла куеп, бөек ватан сугышында катнашкан ул юкка чыккан авыл, Ташлыярда матур итеп кенә чара үткәрдек. Шуннан соң Чатыртауга барып, Чатыртауда хәзер коронавирус вакытында комнатларда утыру җиңел түгел. Сез беләсез, җилле һавада, матур җирдә халык җыелып, Чатыртау ел сайын бара, бөтен дөнья рәвешендә, бөтен Төркия халыкларының культура, мәдәнияте һәм ижаты буенча фестиваль бара. Чатыртау җыены. Бу инде 14нче микән, 12нче тапкыр үтә. Кызлар беләдер яхшырак. Алар инде быел матур итеп башлап җибәрделәр. Без аны булай ачып җибәрдек бергә конференциягә килгән, фестивальгә килгән кешеләр белән. Һәм ул онлайн дип булып 32 дәүләттән Казакстан, Азәрбайҗан, Алтай халкы һәм башкалар җыелып матур итеп ул фестивальдә үтте. Һәм Чатыртау былтыр Чатыртау елы булды аларның районында. Без инде Чатыртауга аның нәтиҗәсен эшләп шул конференцияны башлап җибәрдек. Бу конференциянең үзенчәлеге бар. Без беренче тапкыр конференцияны 2 җирдә үткәрдек. Беренчедән Ознакайда беренче этап булды безнең. Аның исеме булай бинде, менә китапта язып куйган. Ул конференцияның исеме «Человек и природа бассейна реки Ик. Историческом развитии» дип әйттек инде. Монда инде Ознакайда үткән инде, монда вклад населенных пунктов Ознакаевского района, Юго-Восточный и Восточный Татарстан, развитие экономики, культуры Татарской ССР и татарского народа. Икенче этапның исеме башкарак булды. Без аны Башкортстанның үзенчәлеген белеп, милли сәясәтен бераз акыллырак итеп, bütün milletlerinin avullarına bağışladık. Birinci damında ikinci etapның исем булай булды инде. Шул тема «Человек и природа» и национальные сельские поселения бассейна реки Ик и сопредельной территории Волго-Уральский регион истории современной перспективы. Бик матур итеп, ике конференцияның да девизлары матур булды. Беренчесенеке булды значит, сила республики в селах. Икенчесе Башкортстанда булай булды. Единство, сила и процветание. Ол чынакта безнең девизлар дөрес булды дип әйтәм, чөнки без анда Башкортстаннан 8 районнан килгән кешеләрне җыеп, Казаннан һәм Марий Эл республикасы һәм Ижевскийдан килгән, Киров өлкәсе, Омскийдан 9 кеше килде, Оренбург өлкәсеннән, Самарадан килгән кунаклар, Татарстан, Башкортстаннан бик күп делегат, даже Курултайның депутатлары булдылар, дини әһелләр, галимнәр, Казаннан да шактый булдылар, һәм башка регионнардан бик матур итеп үтте дип әйтергә була. Мин бик канәгать, үзем канәгать, Марсизов Фарычка һәм аның командасына бик зур рәхмәт, һәм Фәнир Галимовка Башкортстанда без булганда, безнең программа тоже мәдәни программабыз бик бай булды. Беренчедән без Туймазы татар театрының драматическийда булды, анда спектакль, мини-спектакль карадык. Шуннан соң инде анда Тукай исемендәге мәдәни йортта булдык. Анда иҗат белән таныштык, концертларын карадык. Яңа мәчет төзелгән, аны карап чыктык. Ак Өмет дигән мәчет, бик матур, Урта Азиядан килгән осталар
реставрация эшләделәр, bir-iki ел. Мин үзем булдым аның реставрация вакытында, анда казу эшләрендә бераз үткәрдек, нигезен карап. Шуннан соң әйтеп китәргә кирәк, мәдәният йортында булдык. Инәйләр чишмәсе дигән инде анда бик матур чишмә бар, анда һәр вакыт инде бик атаклы әниләргә агачлар утырталар, ул традиция кирип китте. Һәм бабай утарында матур итеп кенә җыелып, экскурсия карап чыктык татар мәдәниятен. Шуннан соң инде без анда калып 4 сәгатькә якын түгәрәк өстәл үткәрдек. Күп кеше бик канагать калдык. Менә 2 китапны без тәкъдим иттек. Шул вакытта берсе без былтыр Томскида менә Йолдыз ханым булды, анда безнең белән менә шундый китап чыгардык. Аны сөндерәм, опять включается. Нәрсә бу? Нәрсә бу? Ай, опять не то. Менә шундай нәрсәләр килеп чыга. Без матур гына итеп үткәрдек. Менә бу хәзер инде Фәнир Галимов белән бергә уйлашып, менә бу инде бу китапны без Томскида чыгардык. Ул анда 90 артыкта мәкалә бар. Беренче тапкыр яңа раздел кертик бу китапка. Матбугатта чыккан бүтән төбәкчеләр турында һәм безнең Томскида үткән нәрсәгә без моны матур итеп инде материалларын да бастырдык. Бу беренче опыт дип әйтсәм дөрес була. Монысы менә бу китап инде Азнакайда чыкты һәм 3нче китапны һәр төмәнәк белән Фәнир Галимов әйтте, без чыгарырга тырышабыз дип. Шу мин Алла бирсә, шуны эшләргә тырышабыз инде. Кыскача, рәхмәт. Сөйләдем инде анысын. Азнакай вәкилләренә сүз бирик. Зөлфия Әхсанова менә Зөлфия Әхсанова сез битәйм. Менә сез әйтеп китсәгез иде, төбәк китаплары, төбәк турында язылган китапларның менә әһәмияте нәрсәдә, кешеләрне кызыксынамы, укыймы? Шул хакта әйтсәгез иде, менә халыкта кызыксыну сез күрәсезме, укыйлармы ул китапларны? Һәм кеше кызыксынсын өчен ул китаплар нинди булырга тиеш? Рәхмәт, исәнмесез, хөрмәтле журналистлар, мөхтәрәм президиум. Чыннан да инде әлбәт Әхмәтҗанович әйтеп китте. Безнең районда 30-дан артык китап басылды, районыбызга багышланган. Менә аларның иң беренчеләреннән менә шушы Азнакай китабы. Бу инде безнең районыбызга багышлана. Безнең аннан соң инде язмышыбыз Азнакай, икенче китап, ансы инде төбәгебездән чыккан атаклы шәхесләребезгә, данлыклы шәхесләребезгә менә ул китаптан таныша аласыз, әнә ул өстәлдә. Аннан соң инде безнең югалган авылларга багышланган китап чыкты. Әле китапта 36 авылның тарихы чагыла. Ул 36 авыл инде алар бүгенге көндә юк. Ул авыллар, аларның урыннары гына, улар урында зиратлар гына. Бүгенге көндә масса күләм чараларда юкка чыккан авыл кешеләре белән очрашу, ул җирләрдә кеше сабантуйлар үткәрү, зияратларны чистарту, авыл урынына истәлек тактасы урнаштыру районыбызда бер матур гадәткә әверелде. Без инде әлбәттә Әхмәтҗанович әйтеп китте, менә әле үткән атнада гына да безнең Әсхәр Аби Шакиров һәм Нәҗибә апа Ихсановларның авылы урынында стелла ачылды. Ул урында инде бер стелла бар иде, безнең авылның исемен искәртеп тора торган, хәзер инде анда ачылды. Бөек Ватан сугышына киткән һәм инде яу кырында ятып калган авылдашларга истәлек тактасы бу, аларның исемнәре белән. Әлеге авылдан. Ул авыл кичкенә авыл, ул инде 30 йортлык кына авыл булган, 30дан артык булмаган анда йортлар. Тик шулай булса да инде Бөек Ватан сугышына аннан күп кенә кешеләр китеп, аның яртысыннан күбесе инде туган якларына кайтмаганнар. Районыбызның бай тарихи галимнәрне кабат Азнакай ягына җәлеп итә. Яңа эзләнүләр, табышлар барлыкка килә. Альберт Борханов, Җәмил Мөхәммәтшин кебек тарихчы галимнәр Азнакай төбәген өйрәнәләр һәм үзләренең хезмәтләрен халыкка тәкъдим итәләр. Шул ук вакытта авылларыбыз тарихчылары да үзләренең бөтен тырышлыкларын куеп, әлегә эшне дәвам итәләр. Мин инде монда шулай ук алып килдем үзебезнең районыбызның авыллар тарихына багышланган берничә генә китапны, аларның бөтенесен дә алып килү мөмкин түгел. Әсәй Митрәй мирасы, Урманай тарихы, менә безнең Шуаш авылы, безнең районыбызда Шуаш авылы бар, Якты күл дигән. Әлеге авылга багышланган Притяжение Светлого озера дигән китап чыкты безнең 2018 елда. Без шул
Җәмәгать эшлеклесе халыкара социаль экологик берлеге әгъзасы, нәсел нәсбәте зур Сукаештан булган Марсель Гарипов, зур Банки Түбән Сукаеш авыллары тарихын ачыклауга багышланган аның кешеләрен данлаган 2011 елдан елда чыккан Без Сукаеш тырышлары китабы якташлары район тарихы белән кызыксынучылар өчен аеруча зур бүләк булды. Китап үз халкы тарихын, нәсел тамырларын белергә омтылган һәркем өчен эзләнү чыганагы булып тора. Тарих җеп йомгагы сыман бит ул. Өчен бер тапсаң, сүтелә дә сүтелә. Әйтик, Без Сукаеш тырышлары китабы чыкканнан соң кызыклы яңа мәгълүматлар табылган. Шуңа күрә китапның тулландырылган басмасы Сукаеш шәхесләре 2016 елда дөнья күрә. Бу инде әлеге авылларга багышланган икенче китап. Ул китапны да мин алып килгән идем, ул бәлки өстәлдәдер. Юк, менә ул Без Сукаеш шәхесләре дигән. Әлеге авылдан чыккан шәхесләрнең язмышлары китапта чагылыш таба. Монда инде бик күп китаплар турында сөйләп китергә мөмкин булыр иде, әлбәттә. Барлык китаплар турында да без инде тулысынча сөйли алабыз. Ләкин инде сезнең соравыгызга җавап итеп, чыннан да бу кызыклымы дигән сорауга инде җавап бирәсем килә. Әлеге авылдан чыгып, читтә яшәүчеләр, хәтта әле читтә яшәмәсәң дә, үзеңнең үз төбәгебездә яшәсәк тә, үзебезнең тарихыбызны белү һәркем өчен кызыклы. Әлбәттә, инде бу китаплар укыла, кулдан кулга йөри. Менә мин китапхана хезмәткәре буларак әйтәсем килә, әлеге китаплар инде безнең тузып, кулдан кулга йөреп, тузып күп укыла торган китаплар дип әйтәсем килә. Чыннан да бу инде кызыклы материаллар. Рахмат. Эльвира Тахировна, сіз менә әйтсәгез иде, нинди кызыклы менә ачышлар тапты төбәк тарихчылары? Туристлар нәрсәләрне күрә ала Азнакайга килсә? Рахмат, хәерле көн. Димәк, Азнакайны аңлашылды инде, данлы тарихы бар икәнлеге. Чынлап та менә бу тарихны әле әйтергә кирәк, әле ул татар дөньясына бик күп таралмаган. Һәм менә мин инде уйлыйм, безнең максат аны менә шушы татар дөньясына таныту. Һәм иң беренче бу эшне халык күтәреп алганчы мин әйтер идем, тагын бер тапкыр. Моны иң беренче безнең хакимиятебез эшләде. Мәсәлән, мин Урманай авылында тудым, үстем, шунда инде 27 ел татар теле һәм әдәбияты укытам. Безнең үз гомеребездә дә китап турында фикерләр бар иде. Ләкин аны ничек булдырган, нинди эш башларга? Ул бит инде гади укытучы гына эшли ала торган эш түгел. Менә шушы вакытта әлбәттә безнең инде хакимият килеп, саллы редакция төзелде. Бу редакция әлбәттә һәрбер проектның менә чыккан китапларның проект җитәкчесе бул безнең Шайдуллин Марсель Зөфәр улы, ягъни безнең район хакимияте башлыгы тора. Икенчедән, ул күз уңында тора Азнакай администрация район башлыгының урынбасары Нәгимов Нәҗәт Масгутовичның, ул безнең техник фәннәр кандидаты, һәм менә аның белән бергә саллы редколлегия төзелде. Менә бу әлеге китапларда әлбәттә төп эш аты монда булды Илдус абый Гыйләҗев. Ул инде татар дөньясына билгеле кеше Илдус абый Гыйләҗев, ул бик күп хәлел көчен кертте бу китапларга. Тарихчыбыз Марсель абый Гарипов. Менә һәм инде алга таба менә шушындый төбәкчеләр килеп кушылды. Чөнки тарих, авыл тарихы турындагы китаплар, алар зур игътибарга лаеклы китаплар дип уйлыйм мин аны. Аны кем генәдер уйлап чыгарып, үзенең гаилә тормышы турында гына сөйләргә тиеш түгелдер дип уйлыйм. Һәм менә шушы юнәлеш менә безнең китапларда да чагыла. Һәм менә төбәкче буларак та әйтәсе килә, бу китаплар чыккан вакытта нәшриятка тапшырылганчы, ул обязательно профессионал, нинди дә булса тарихчыдан бәя алырга тиеш. Аның тил стиль ягы да аксамаска тиеш, анда хаталар булмаска тиеш. Чөнки бу китапны бөтен гавам укый. Менә Зөлфия Аксанова әйтте, китаплар чынлап та кызыклы дип. Һәм менә мин әйтәләм, үзебезнең китабыбыз безнең 816 битле булып чыкты. Бик зур. Чөнки безнең спонсорыбыз бик яхшы булды. Ул безнең авылыбызда яшәгән, аның инде әтисе озак еллар Фердинанд Каюмович Яхфаров безнең авылда совхоз җитәкчесе, Урманай совхозының совхоз җитәкчесе булган кеше. Бу элекке Плем совхоз, ул инде Мәскәүгә караган, сез монда аңлыйсыздыр. Һәм аның улы, ул бүгенге көндә Татнефть акционерлык җәмгыятенең Мәскәү вәкиллегендә яши. Безнең авылга килеп, менә шушындый теләк белдерде.
Бу теләп каян килеп чыкты? Аны халык күтәреп чыкмый бит. Ничек килеп чыкты? Безнең районда бик матур традиция кирде. Ул әлбәттә безнең шушы яңа Марсель Зуфаровичның шушындый теләге булды. Бездә һәрбер авылда колхоз җитәкчесеме, совхоз җитәкчесеме, мәктәп директорымы, хәтта гади бер озак еллар эшләгән укытучымы, менә аларга багышлап стеллалар ачыла. Һәрбер авылда диярлек мондый стеллалар бар. Бу зур традиция. Мәсәлән, Илдус абыйны без Олы юлга озаттык, аңа ачтык стелланы Туйка авылында. Мәсәлән, безнең укытучы диде, мәсәлән, Калинина дигән Бөек Ватан сугышында катнашкан шундый ханым бар иде. 6нчы мәктәптә ачтык без аны. Менә шушындый матур традиция. Һәм менә без шушылай итеп әтисенә дә ачтык Ферзинат Каюмович Яхфаровка. Һәм улы күрдегезме? Ул күреп алды. Димәк, нәрсәдер өйрәнергә була, нәрсәдер халыкка тәкъдим итәргә кирәк. Һәм менә бу китапны җыю, ул инде тулы бер хәрәкәткә әйләнде. Менә ул әйтәсем килә, китаплар да кызык. Без аларны һәр даим кулланабыз. Менә бүген без сезнең белән күрсәткән менә бу китапларда бик күп кенә укытучыларның хезмәтләре бар. Хәтта күрше авылдагы укытучылар да үзләренең фәнни эшләрен безнең китапларга нигезләнеп эшләгәннәр. Укучылар аларны куллана. Бик күп төрле фәнни конференцияларда без бу китапларга нигезләнәбез, чөнки анда галимнәр сүзе бар, чөнки анда архив материаллары бар. Алар гади генә кемнеңдер истәлеге генә түгел, алар галимнәрнең фәнни нигезләмәләренә нигезләнгән, алар халыкның истәлекләренә нигезләнгән һәм алар архив материалларына нигезләнгән. Менә мин үзем дә әйтәләм, безнең авылның китабы ул бераз гына үзенчәрәк, чөнки инде ул ниндидер саллырак булып, башкаларга караганда тәҗрибә тупланыбрак чыкты. Безнең мәсәлән анда кушымта өлеше бар. Һәм кушымта өлешендә безнең инде перепись бар. 1843 елда авыл кешеләренең менә ничә тапкыр хәрби хезмәттә булган исемлеге бар, 1900 исемлек бар. Хәтта авылда табылган 1934 елда латин графикындагы колхоз кенәгәсе дә бар. Нәрсә бирәсең бу? Бу халыкка үзенең тарихы турында, үзенең үткәне турында уйланырга бер форсат тудырды. Һәм без менә шушы китапны эшләгән вакытта авылыбызның 180 еллык мәчет тарихы барлыгын Самара архивы нигезләнеп расладык. Һәм шуннан соң авылның бик матур итеп 180 еллык мәчетен бәйрәм иттек. Менә китап. Менә халык ничек уяна, менә ул ничек итеп мәчеткә килә, менә ничек аның иманы уяна, тарихына хөрмәт уяна. Сезнең соравыгызга җавап итеп, мин шуны әйтәлем. Әйттем инде, Альберт Ахмаджанович безнең районыбызда 2900 елдан бирле эшли. Һәм менә шушыннан бирле безнең Азнакайда 70тән артык археология объекты билгеле. Алар инде һәрберсе шушы китапларда чагылыш тапканнар. Менә безнең инде авыл, күрше авылы бар, мәсәлән, Әсәй авылы, менә анда Шәүкә төбәге дип аталган шундый ясы тау бар. Һәм анда зират, ул иске зират. Мәсәлән, анда ком таштан төзелгән 3 төрбә бар. Һәм иң зурысы аның Әхмәт хан төрбәсе. Ул 3 скелеттан тора. Һәм инде анда инде гаилә башлыгы, хатыны һәм баласы күмелгән дип инде фаразлыйбыз инде. Һәм төрбәләр кую татарлар арасында сирәк күренеш түгел икәнлеген расладылар инде безгә галимнәр. Һәм инде аны бай дәрәҗәле кешеләргә куйганнар. Мәсәлән, Мәндәй авылында таш күпер бар, аны инде Екатерина күпере дип йөртәләр. Һәм инде 19-нчы гасырда менә шу картага карасагыз, аны хәтта тимер юл дип билгеләп киткәннәр. Бу күпер бүгенге көндә дә исән-сау. Һәм шуны әйтер идем, Мәндәй авылының инде менә китабы әзерләнеп бетте, ул инде нәшриятка тапшырылды. Һәм бу менә шушы бик кызыклы күпер прусский тарафыннан төзелгән ул. Һәм инде бу Мәндәй авылында анда Шуар Абдул мәктәбе, алар инде шушы Шуар Абдул территориясендә. Һәм менә анда бик яхшы музей бар. Анда хәтта әүлияләрнең баш сөяге дә менә булган. Менә шундый бик кызыклы музей. Ягъни менә әгәр дә инде өйрәнә башласаң, бик күп кенә менә шундый этнотуризмны җәелдерергә мөмкинлек бирә башлады безнең тарихыбыз. Мәсәлән, мин сезгә әйтеп үттем инде, мин элек яшь чагымда булар турында белми дә дирим. Мин үзебезне тарихи төбәк дип тә санамый дирим, мөмкин микән бездә дип. Без бит тарих Казанга нигезләнәбез, андагы районнарга нигезләнәбез. Безнең тарихыбыз ул тагын да тирәнрәк икән. Һәм без моны инде раслый башладык. Рәхмәт. Нойлы Идрисович, менә сез дә әйтеп китсәгез иде, сездә нинди кызыклы шулай туристларны җәлеп итерлек нинди объектлар бар? Менә сез китабыгызда ул хакта язгансыздыр инде үзегезнең. Хәерле көн, иптәшләр.
Мин гафу үтенем, мин урысча сөйлейм. Читая восточную литературу, особенно Абая, я удивился, почему дети ихние знают всю родню до 12-15 поколений. Я задумался над этим вопросом и взял и спросил у родителей. У меня появилась вот такая тоже 5-я книжка. Здесь вот все родословные наших прародителей 1740 года. И все здесь записывал, где бы я ни был, в Узбекистане, в Ташкенте, у других, и всегда дополнял, и все. И я заинтересовался, откуда фамилия произошла Сайдашев. Берем справочник академика Гумера Саттарова, читаю: Саид – мужское имя, употребляемое в арабских странах, в Татарстане, происшедших от имени Саид или Саид, что в переводе означает предводитель, хозяин, господин. С добавлением «аш» Саид малае, Сайдаш малае келіп шықты. Мына мындан келіп шықты Сайдашевлар. Рахмет Бекзур Роза Ибрагимова, краевед, искусствовед в городе Казани. Она родословную деревни Клинчееву всю расписала по годам. У меня здесь приблизительно выстроилась цепочка родных, но я не знал года. И вот благодаря Розе Язам Калям, особенно последняя книга у нее, все эти наши родословные и все года я взял оттуда. То есть экспертиза у меня прошла. В 2012 году я выпустил книгу Клянчеева «Родина моих предков». Ознакайда Шатыртау, bizda Шабыртау. Менә бу Шабыртау Бу Кама-Тамага районы. Кама-Тамага районы, дөрес. Атлардан да шабалар. 8 ел эшләдем, менә тагын чыгардым. Возвращение на родину предков. В 21 году наша родня уехала от голода в Среднюю Азию. По дороге на 2 вагонах из Казанского железнодорожного вокзала. Гариф Абый, старший брат, он служил в царской армии, знал русский язык и договорился 2 вагона. По пути они высаживались. В Тюмени, когда мы были, там нашлась одна девушка и спрашивает: «Клянча ауылдан кім бар?» Мен қол көтердім, мен айтам бар. Қарасақ, нашел ее родню, и в Тюмени у меня есть родня. Родословную восстановил, очень трудно восстанавливать, это очень много времени занимает. И наша семья долго кочевала в Алтае, в Узбекистане, Казахстане. Моя мама из Казахстана, хотя род ее из Татарии. Все мы из Татарии. Потом, имея 2 магазина, нас соседка сказала: завтра вас будут раскулачивать. Они убежали, уехали в Уфу. Я родился в Уфе в 1933 году. Вот шулай итеп, зләп, нитеп табып, бөтенсеңә таратып жердем бөтен туганнарга. Вторая книга уже вот недавно вышла, в этом году, посвящена 65-летию города Леногорска, 75-летию Великой Победы и 100-летию образования Татарской Республики. Менә шундай әйберләр. Мен білгіна өйсөпке, Найла буен 88 лет ему. Он 87. 87. Аңладым, ғафу етіңіз. 87 ярым енді. 80 әлеуіп толды бұйылғына. Ол міне төбекшілер арасында жиылып, ветеранларға бір вақыт менің әктебар білін айттым, Найла бі құлыңны үшірме, ешер керек, иптәші кеткеш. Ол қазір төбекшілерін жиып, матур етіп, тырышып,
ветеран деген оешма төзеді. Хәзер китаплар язалар. Менә Лениногорск өлкәсендә туристический маршрутлар эшлиләр. Очрашулар күп патриотик эшләрне, интернационал һәм милләт гореф-гадәтләрен күтәрергә тырышалар. Әле вообще ул татарча белми торган һәр соңгы вакытта татарча матур сөйләшә үзедә. Чөнки руслар арасында яшәгән. Аңа карамасында Наил абый бик тырышып эшли. Алла бирсен аңа сәламәтлек. Менә мондый китаплар чыгып торса, бик рәхмәт сиңа. Сезгә. Рахмәт. Тагын бер сүз әйтәм. Большое спасибо Всемирному конгрессу татар, что взял под свое крыло краеведов Республики Татарстан. Организовали поездку в Тюмень, в Томск, организовали поездку Азнакаева, вот недавно только были, в Башкирию, и всех нас соединили. Большое спасибо. Я удивляюсь активности Альберта Князяновича, как успевает он все это делать. В Томск поехали, так он самолетом полетел. Пока мы ехали на поезде, он там уже все организовал встречу. И вот с большим интересом мы все это видели. Спасибо. Рахмат сезгә. Рахмәт. Сорауларыгыз бармы? Әйдәгез. Татар-информ, Зилема Бәрәкшина, Альберт абый сезгә сорау. Сез менә Татарстанның көньяк көнчыгышын өйрәнгәнсез һәм нинди мәгълүматларны табу кыенлык тудырды? Архивлар, мәсәлән, китапханәләргә керү, алар белән файдалану җиңел булдымы? Һәм нинди менә шушы китаплардан чыгып нинди нәтиҗәгә ирештегез, теләкләрегез турында да әйтеп китсәгез иде. Ул Ярый, беренче сорау. сезнең әйткән сүзгә булай гомум зуррак әйтеп әйтергә тырышам, чөнки мин үзем археолог, җир казучы дип әйтим. Или человек, вооруженный лопатой, высшим образованием. Монда беләсезме нәрсә? Безнең күп китаплар чыгып бара. Менә төбәкчеләрнең китаплары, менә генә күптән түгел матур гына китап чыкты Себердә, мәсәлән, Тайчи история. Беренче Омск өлкәсенә мондай фундаменталь китап чыкты. Андай китаплар чыгып бара. Менә әле генә Ак буенда Туман дигән китап чыкты. Башкортстанда әлеге без генә Ертуган дигән авылына барып кайттык. Ульяновскида андай китаплар чыгып тора. Менә ул китаплар без хәзер bir сорау куйды. Ул Көнчыгыш Татарстанга һәм Көньяк Көнчыгыш Татарстанга да туры килә, башка регионнарга да. Татар халкының да тарихына туры килә, башка милләтләргә дә. Чөнки безнең гомумән бер зур үзебезнең бөтен проблемалар шунда ята. Без үзебезнең тарихны өйрәнмичә, элек борынгы Рим һәм башка дәүләтләрнең тарихларын өйрәнеп бардык. Казый башлагач, безнең тарих бик кызык булды. 90 елларда үзгәрешләр булды. Без һәрвакыт безнең 50 елдан 30 елдан үзгәреш булып тора бу дәүләттә. Шуның өчен безнең татар тарихын онытырга тырыштыралар безне, ләкин без аны яңадан калкып чыгабыз да, татарга рөхсәт бирсәң, ул җырлый да, бии дә, нәрсә генә эшләй. Безнең халык чынлап та бик талантлы халык, сәләтле. Менә мин китапларны караганда, күп китапны, күп нәрсәсен борынгы чорлары юк, хәзер алар да килеп чыга башлаган. Менә китап язганда, нигә безгә китап кирәк? Татар тарихы, татар авыллары тарихы. Безнең тел югалса да, ләкин монда менә безнең югалмаска тиеш, чөнки татар халкының гомумән безне бетереп булмый. Без тарихыннан да катырак көчлерәк әйтергә була. Нигә? Чөнки безнең дәүләтчелек психология монда менә. Дәүләт дигән ул без һәрвакыт Казан ханлыгы, Кырым ханлыгы, Себер ханлыгы, без бердән булмасак та безнең дәүләтләр күп булган, сез беләсез. Ләкин безнең дәүләтчелек психология. Безнең бераз югары өстенлек тә бар, аристократический. Башка төшү бар. Шуның өчен без яхшы безнең сыйфатларны күтәрергә тиеш. Менә әйтеп китәргә кирәк. Һәр авылның тарихы булырга тиеш. Татар авылының башка милләтләргә шул хәл. Ну татарга мин беренче чириш әйтәм, үзебезнең милләт булгач, һәр авылның тарихы нигә кирәк? Безнең ул паспорт шикелле булырга тиеш. Мен беренче тапкыр әйттем инде, яңадан әйтәм. Авылның тарихы булса, ул китаплар чыгарга тиеш, сыйфатлымы, сыйфатсызмы, аны үзгәртеп торган, яңадан язарга була күп китапларны. Беренчедән менә бу авылның тарихын өйрәнү генә түгел. Без хәзерге көнендә өйрәнү кирәк. Менә нинди хәлдә яшибез? Юкка чыккан авыллар бар, юкка чыгып бара торган авыллар бар. Менә бу зур авыллар бар. Төмәнәк, Пенза өлкәләрендә, башка җирләрдә, Татарстанда Балтач мәсәлән, Саба, мин зурларын гына әйтәм, бу авылларга карап, ничегәне алгалып барырга. Оренбург өлкәсендә Каргалы мәсәлән. Авыт менә Себергә барасың, Себердә 100 кеше калган авылларда бар. Бер бала. Бала беткәч демография проблемасы. Шуның өчен булган бүгенге проблемаларны без авылны өйрәнергә тиешбез. Өченчесе инде бергә җыелып галимнәр,
төбәкчеләр, укытучылар, яшәгән халык, аксакаллар, муллалар һәм дәүләт вәкилләре безгә без авылның стратегиясы, без менә сөйлибез, татар халкының стратегиясы дип. Ул бит авылның стратегиясы шулга керә бит. Ул төп юнәлеше. Менә кайсылар әйтә без шәһәр халкы дип. Бер яктан дөрес, хәзер без шәһәр халкы. Шәһәргә кирсә татар югала башлый. Үзегез беләсез, нинди дәүләт шуңа. Икенчедән, авылда безнең 16-нчы гасырдан бирле авылда безнең бөтен байлык сакланган. Телдә, гореф-гадәтләрдә. Безнең һәр телне бетерергә тырышалар да, ләкин без авылда әле саклыйбыз телне. Ну, балалар русча сөйләшә башлады. Ул проблема безгә генә түгел, бөтен кеше. Шуның өчен авылның стратегиясе 30 елдан нәрсә була, 50 елдан нәрсә була, шуны белергә кирәк. И шул менә әйткәндә бүгенге көнендә, и бу киләчәгендә безгә самый төп нәрсә демография. Милләтнең булачагы безгә демографиядан килә. Менә беренче юнәлеш дип әйттем, бу тарихның, авылның өйрәнү. Авылның тарихын язу өчен безгә кирәк беренче юнәлеш эшләргә. Беренчедә, һәр авыл матур татарлар безнең яхшы урыннар сайлаганнар. Урман, елга, күл, изге урыннар күп. Метеоритлар төшкән урыннан табынабыз, элекке ислам булса да. Ләкин шуның өчен безгә табигатьнең, авылларның табигатын өйрәнергә кирәк. Монысы бер. Икенче тарихи мирас. Тарихи мирас бу археология һәйкәлләре, элекке булган һәйкәлләрне сакларга, яңасын табып өйрәнергә. Икенче кабер ташлары, эпиграфика, тамгалар, язмалар гарәпчә. Аларның нинди зияратларын чистартырга, аларны өйрәнергә. Нинди милләтнең мәдәнияте күрсәтелә. Менә Миркасым абый әйтә торган, Германияның карагыз, Австрия, нинди зияратлар матур, чиста. Безнең дә шулай булырга тиеш. Үзебез китәбез һәрберебез, балалар кала бит, аларны тәрбияләргә кирәк. Әдәтчелек һәм нравственность дип әйтәбез, монысы менә. Өченчесе бу безнең архитектура һәйкәлләре, мәчетләр, элекке йортлар, аларында тәртипкә китереп, фортификация крепостлар. Менә рус крепостлары бар бит, теге төзелгән. Иван Грозныйдан соң анда бит татарлар катнашкан, кемдер мәҗбүри эшләгән, кемдер үзе килеп. Алар да безнең тарих, аларны да өйрәнергә кирәк. Дүртенчесе бу промышленность объектлары. Менә карап чыгыз, Сарман районында Күкмара ягын карагыз, Саба ягын карагыз, анда бакыр рудниклары күп, базлары. Аларны да өйрәнергә кирәк. Анда менә швед гаскәрләрен Полтавадан соң аны менә мәсәлән китереп, аларны рудникларда эшләткән. Менә дигән рудниклар булган. Алда тарих. Французларны алып киткәннәр, мәсәлән, Куак дигән авыл бар, Лениногорскида. Анда французлар булган, поляклар булган. Менә Костюшканың бастаниесе, алар русашы биткән. Ләкин аларның тамырлары бар. Менә безнең татарында шул Пугачев дәврендә өйрәнергә кирәк. Менә бу менә берсе инде мирас. Өченчесе без менә сез әйттегез архивлар. Архивлар өйрәнү бик зур нәрсә. Менә монда Фазыловида утыра күп кешеләр, менә кайсы вакытта без архивны өйрәнәбез, белеп бетмибез. Башка, мәсәлән, архивта язган 17-18 татарларны башкорт сословиесенә кергән. Шул милләтне буташтыра башлар. Кайсылары иске башкорт, яңа башкорт, улар башкорт түгел. Ул татар башкорт мишәр сословиесе, ул казаклар. Йомышы татар, йомышы түгел, теге хезмәт итүче татарлар. Менә шундый нәрсәләрне өйрәнергә кирәк, метрикалар. Менә муллалар, Петр I вакытында урыс муллалары поплар язганнар үзләренекен, безнекеләр соңрак башлаганнар. Метрикада карыйсың, качан кеше туган, качан өйләнгән, качан үлгән. Ул кабер ташлары белән карасаң, чагыштырып килеп чыга күп нәрсә. Шундый нәрсәләрне караганда безнең булачак та эшле. Шуның өчен татар авылының тарихын өйрәнү, һәм аның менә бөтен архив материалларын өйрәнү, менә шул кирәк. Но мин төп нәрсәләр дип әйтәм, безнең балаларны менә бу без системада эшләргә тиеш. Өйрәнү, саклау, тәртипкә китерү һәм тормышка җиткерү. Тормышка җиткерү дигәндә ике зур юнәлеш. Берсе этнотуризм, милләтне күрсәтү, үзебезнең халыкка, Россия халкына, читтән килгән татарларга һәм башка милләтләргә, ничек Татарстан, ничек татар авыллары яши, ничек матур алар. Икенчесе бу тәрбияләү яшьләрне, милләтне ярату. Менә укытучыларның монда роле бик зур. Укытучыларны кайсы вакытта башка нәрсәгә җигәләр, ләкин аларның төп эше тәрбияләү балаларны, укыту. Менә шул эш белән шөгыльләнсә, балаларны тәрбияләсәк, безнең милләтнең киләчәге бар. Безнең милләт зур милләт, югалып калмаска тиеш. Россиядә без икенче зур милләт. Россиянең ичендә дә без күтәреләбез, эшләргә кирәк. Просто һәр кеше уйларга тиеш үзенең урында. Шуның өчен менә без һәр Татарстанның 100 еллыгы безнең өчен бу зур вакыйга. Менә Рөстәм Нургалиевич 25 июльдә бик матур басма басып чыгарды. Бик матур анда ул элек без аны әйтә торган бик яхшы экономист, хозяйственник, хәзер ул политикада әйләнде. Чөнки аның 3 пунктын карап чыкканда, беренчесендә ул әйтә: татар милләте
Ул тарихлы борынгы милләт. Чынлап та бөтен нәрсәне әйтәм, мин аны повтор әйтеп тормыйм сезгә хәзер. Икенче зур нәрсәсе бик зур. Бу сигнал бирелә Россиягә да, бөтен дөньяга да. Татарстан бөтен татар өчен җавап бирә. Беренчедән губернаторлар уйларга тиеш регионнарда. Татар милләте соңгы милләт түгел, аны болай гына санамагыз. Сайлау вакытында или башка вакытта. Икенчедән безнең халык читтәге уйланырга тиеш. Татарстан безне ташламый. Бу сайлауга да президентны бик күпне ярдәм. Без чынлап та Рөстәм Нургалиевичне хөрмәт итәбез. Өчен күрәбез. Татарстанга бара, чыгыртырганы башка регионнар. Шуның өчен бу зур эш бара, безнең бөтен кеше аны аңларга. Өченчесе стратегия турында да әйтте дә, һәм безнең милләт тулы әйтте. Яхшы, бик матур әйтте. Безнең милләт беркайда китмәячәк. Ул бөтен дөньяның бер зур биртеге, бу бай биртеге. Икенчесе Россиянең бер зур милләте, Россиягә файда китерә. Россиядә без беркайда китмәйбез, монда яшәйбез. Безнең җир бу. Шуның өчен безнең беркайда кылмагыз. Без монда яшәячәкбез, бергә эшләр. Татар халкы позитив милләт. Позитив, без эшчән милләт. Безгә батырлык кына җитми кайсы вакытта, бердәмлек җитми. Ләкин безнең киләчәк бар, мин ышанам. Алла бирсә, без яшәячәкбез дә, алга барачакбыз да. Рәхмәт. Тагын сораулар. Мин Рәфидә Сабадан, һәм мин авыл тарихын белән кызыксынам, авыл тарихы белән, һәм миңа нишләргә кирәк, менә кемгә мөрәҗәгать итәргә, эшне нидән башларга. Һәм икенче сорау, менә ул китап чыгару кыйбатмы, күпмегә төшә? Шулай ук акчаны каян табарга, әгәр дә мин бу эш белән кызыксынам икән? Сез Сабадан дип әйттегез. Мин дә моңа җавап бирәләм, ләкин Эльвира ханым дөресрәк булыр дип әйтәм. Нәрсәдән башларга? Мөгаен авыл кортларына мөрәҗәгать итүдән башларга кирәктер. Аннан соң инде галимнәрнең фәнни китапларына галимнәр белән, тарихчы галимнәр белән аралашырга кирәктер. Хәзер андый мөмкинлекләр бик күп интернет заманында. Һәм инде әлбәттә архив материаллары белән дөрес эшли белергә. Менә мәсәлән, мин бу юнәлешкә килеп кергән вакытта мин инде авыл китабын яза башладык. Әйдә мәктәп тарихы яза әле дип алып кырып киттеләр инде мине. Ал мәктәп тарихы бит инде ансы күз алдында. Менә ул вакытта мин архив материаллары белән эшли белмидер идем. Һәм безнең бит инде әйттек, татар төбәк тарихчылары җыелышабыз. Менә Альберт Ахмаҗанов инде аның җитәкчесе булып тора. Менә шушы вакытта бик күп төрле форумнарда, съездларда без катнаштык. Һәм менә андагы галимнәр белән аралашу, аларның шәхси консультациялары бик нык ярдәм итә. Анда инде син конкретно сорау белән, тулы бер сорау белән мөрәҗәгать итәсең, һәм инде сиңа алар ярдәм дә итәләр. Алар сиңа хәтта бу материалны биреп тә җибәрәләр. Аларда искиткеч күп багаж. Менә төбәк тарихчыларына мөрәҗәгать итсәң, алар искиткеч бөтен юлын күрсәтәләр, эшләү юлларын. Шуңа күрә менә мин инде сезне чакырам, әгәр дә телисең икән, безнең менә шушы матур хәрәкәткә кушылыгыз. Без инде бик күп аралашабыз. Һәм менә андагы әйтергә кирәк, менә безнең инде алар берничә утыралар, безнең өлкән кешеләребез, аксакалларыбыз дип әйтик. Алардагы энергия, алардагы туган төбәкне өйрәнү теләге, ул искиткеч. Анда син энергия җыеп кайтасың. Мин мәсәлән мәктәптән арып килеп, менә шушында инде рәхәтләнеп, үземә рухи азык табып, һәм алга таба эшләр өчен көч табып кайтып китәм. Әлбәттә, бу бик авыр хезмәт. Ул физик яктан да, мораль яктан да зур хезмәт сорый. Ләкин Аллаһ Тәгалә тиктомалга бу юлга кертми кешене. Шуның өчен ак юллар сиңа уңышлар. Бәяләре турында әйтмәдегез. Рәхмәт. Бер сүз әйтеп китәм. Менә кайсы вакытта Рөстәм Нургалиевичкә хат язалар. Мин менә 60 яшь тулды, элекке хәрби нефтяник, акчасы күп, китап язасым килә, материаллары юк бит. Рөстәм Нургалиевич, помогите мне материалым дип хат язалар. Татарча да, русча да төрлечә. Күбесе русча яза, читтән кайтканнар. Миңа шуны төшерәләр. Мин аны аңлатырга да белмим. Мин болай дип әйтәм. Беренчедән, мин сезне алып китәм конференцияга, шуннан башлап җибәрик дип. Беренчедән кешеләр белән аралашырга кирәк. Кыскача гына әйткәндә, беренчедән чтоб китап язу ул җиңел түгел. Бер китапны авылның бер 10 ел язарга була. Аны галимнәр дә яза алмый, чөнки журналистларның роле монда бик зур. Менә Хәмзә Бәдретдиновны беләсез, менә Йолдыз утырамында күп эшләрне эшлиләр алар. Менә мәдәни җомгалар бик матур итеп яза. Менә Латышевның газета Республика Татарстанда күп материал чыгып бара, татар авыллары турында һәм башка авыллар турында. Менә әйткәндә беренчедән булай кирәк. Сез кешеләр белән аралашып, специалистлар белән, төбәкчеләр белән катнашырга төрле конференцияларда. Монсы кругозорыгы зурая. Икенчедән,
Бүтін ауылға барып, халық білән күрешергә кирәк и анкетирование үткәрергә, нәрсә кызыксына. Шуннан соң булган бүтін китапларны табырга, тарих буенча. Жиып вакытлардан материалдан. Шуннан архивлар инде, архивка керү җиңел түгел, аны өйрәнергә кирәк, анда зур эш. Ана Нурулла Гариф бар безнең шундый кызык кеше, улар белән шөгыльләнә. Фазыл абый да бераз белә аны күп нәрсәсен. Библиотекаларны карап чыгара. Менә шулай итеп, бүтән нәрсәне җыя башсаң, ул килеп чыга. Кеше картайгач, 60-тан соң уйлана баша. Мин кем? Дөрес сөйләндемме? Дөрес балаларны тәрбияләймме? Бер абый әйтә торганы, миром управляет технари дип. Хәзер әйтәләр, нефтяник бай кешеләр. Миром управляет гуманитарий дип. Сенат та шул. Потому что чөнки без үзебезнең тарихны белмичә, кайдан чыкканбыз. Мин үземнең улларыма да әйтәм, менә кайда гына яшәмә улым, онытма. Мәскәүдә яшисеңме, чит илдәме, Казандамы, башка җирдәме? Онытма, син кайдан, син кем? Кем синең әти-әниең? Менә шуннан башласаң, баланы да тәрбияләү була, алга баруда була. Телне дә онытмый. Менә минең малаем монда Казанда яшәгәндә татар төрек лицейын бетерде, бик матур сөйләшә торган иде. Бераз урыслаша башлады Казанда. Читкә китте, хәзер минем белән татарча сөйләшә күбрәк. Менә ул сагындыра башлый. Рәхмәт. Сез бәяләр турында әйтмәдегез, менә күпмегә төшә китаплар. Китапларны чыгару. Китапның бәясе төрле була, тиражы. Менә төрле. Мин менә бу уйлыйм, бу китаплар как минимум миллион. Менә минем китабым менә бу чыкты, всего 160 мең. Но тиражы күп түгел. Зато бу фәнни китап. Менә һәрәне мин адресына таратып чыктым менә монда. Без безлек булай торган конференция кылып авторларына бирмибез дә пакетларга салабыз китә. Дөрес барам. Бу тапкыр мин секцияларга өрүп чыктым, авторларына бирдем беренче рәт. Потом делегацияларга, китапханаларга бирәм. Районнарга калдыра кирәк. Аларда калмый кайсы вакытта менә буларга. Бу китаплар йомшаклар, халыкта укыган, тиражы гәзит булгач, шуның өчен китапны чыгаруын төрле китап була. Менә Хәмзә Бәдретдинов беренче китап чыгарып бара. Ул әйтә, акча җыеп бетермәдем, әле китап чыгару булмый ди, пока. Берничә ел акча җыярга кирәк эшләр, кирәк ул җиңел түгел аны. Галимнәр дә язылмый. Менә без мондай журнал чыгарабыз, туган җир. Шунда бастырыгыз кайсы статьяларны. Безнең мирас бар, һәм башка гәзитләрдә. Шуннан җыелып бара. Мин менә үземнең уже 30 еллык архивым бар. Гомерем җитәр микән, белмим, ничек эшләп бетермен. Хәзер уйлана башладым, архивка бирергә, копиялап төшереп, архивга ташлау. Яшьләргә ышанып булмый. Бөтен макулатурага чыгарып ташламасына дип курка башлыйсың. Шуның өчен бөтен материаллар бик күп халык эшли. Менә сез матбугат менә Татар-Информ безнең интернетлар, алар бит тоже зур эшлиләр. Менә гәзитләр турында әйтәм. Пресса это четвертая власть ветеран, ул дөрес биченә ташлый. Бергә эшлик давай. Эш бар. Сораулар бармы? Син яшьләргә сүз инде. Менә монда төрбәләр турында сүз чыккан иде, Эльвира ханым, сезгә әйтәм. Татарстанда кайда тагын төрбәләр бар дип әйтә аласыз һәм Азнакайда кайчан табылды ул төрбә? Бу төрбәләрне Альберт абый Әсәй төрбәсе. Төрбәләр. Тагын кайда бар? Мавзолейлар. Сездәгесе кайчан табылды? Безнекеләр инде ул инде халыкка билгеле иде, ләкин инде менә гыйльми яктан ул инде 2009 елда Альберт абый инде аны өйрәнде. Оннан соң бит инде безнең бит инде Урсай авылында, Тымытык авылында, Сорлы авылында менә шушындай эпитафия гараби язулар өйрәнү булды. Бу инде 2009 елдан башлап барды. Бу тулы бер археологик системага салынды ул вакытта. Һәм менә шушы 70тән артык объект табылды, археология объекты табылды. Һәм теге Сорлының көзгүсендә сөйләгез әлме? Көзгүне. Сорлы авылының көзгүсен. Китапларда язылган инде. Беразмы? Һәр әйбәтләр бүтән сөйләп булмый. Төрбәләр Микрофонны ялгагыз. Безнең күп һәйкәлләр бит без алар язылган кайсы, электр революция кадәрдә. Ләкин системасы юк. Менә минең төп эшем, мин бүтән нәрсәне җыеп бетерә алмыйм бер кеше. Безнең институтлар күп бик яхшы эшләмиләр. Казаннан чыгарга куркалар күбесе. Ләкин әйтергә кирәк, төбәкчеләрнең менә шул роли алар җыялар районда бетерә, тәртипкә китерәләр. Мин дә менә шул эш белән шөгыльләнәм. Үзем археолог буларак җирне генә казымыйм. Кабер ташы да кызыксына башладым. Менә күп китапларда караганда, свод археологических памятников, безнең татар һәйкәлләре юк. Элек безнең милли кадрлар бик эшләмәгән. Шуның өчен күбрәк башка милләтләрнең һәйкәлләрен күрсәтергә. Потом 16-нчы гасырда тирәт. Менә мәсәлән Көнчыгыш Татарстанны алганда, мин бу якны әйтмим, Казан ягын, Казан артын һәм башка. Әйтәләр, анда булган кыр дип әйтик, дикое поле. Татарлар
булмаган менә. Татарлар 16 гасырда җимерелгәч 200 ел буш булган. Ничек буш булсын ди? Бүтән кешеләр яшиләр, сәүдә бара. Татарларның бүтән нәрсәсе булган. Менә без бит әле онытабыз. Татар бит безнең милләт ул формалашып та бетмәгән әле күп нәрсә. Без төрле төркемнән ногай кушылган безгә. Типтәрләр мәсәлән әйтәбез. Казан татары, анда 2 компонент. Ногай теге дала татарлары һәм фин халыклары кушылган. Мишәрләр бик кызык, аларның тамырын күбесе әйтәләр. Мишәрләрне караганда Пенза ягында. Ул коренной халык Европада. Алар потом килгән татарлар белән татарлашканнар инде төркиләр белән. Ул яңа компонент килеп чыккан. Менә татарның вообще компоненты бик зур милләт ул. Многоэтничный народ дип әйтергә була. Безнең татар халкының тарихы әле без язачакбыз алда. Күп китапларның әле хаталары да бик күп. Аларны уйларга кирәк. Шуның өчен авылдан башлап, мен һәрвакыт студентлар белән эшләгәндә Казан университетында татар дәүләт гуманитар балаларга әйтә торганым, зур проблеманы алмагыз. Менә Петр I, Иван Грозный, татар тарихы алыгыз конкретно үзеңнең авылың, үзеңнең укытучың, үзеңнең телең. Мәсәлән, чуваш кызлары килә торганнар минең авыллардан. Мен әйтәм, нигә алмыйсыз? Чувашка, письменно чуваш авылы, татарныкын дип әйтмим, шул хәл. Алар әйтә, разве это можно? Можно. Ул ачыш була авылны өйрәнсәң. Менә монда мен карап торам Йолдыз. Йолдызны нәрсә генә язмый, мен аны үзем миңа кайсы вакытта шалтыратып та куя. Үзенең конкретно менә Казанский ведомости Иванычева Ольга бар. Хәзер үзенең табырын тапты шулай итеп эзләп. Төрле милләт белән бергә эшләргә кирәк. Без татар төбәкчеләре арасында безнең урыслар да күп. Мәсәлән, Степанов, Бугарчев дигән 2 нумизмат. Татар акчаларны өйрәнәләр. Менә шундый кешеләрне дә тартыра. Черепанов Михаил Валерьевичны беләсез. Ул бит бүтән безнең ватан сугышында булган безнең татарларны күтәреп чыгара. Урыс кешесе. Менә монда әле программага мин чыгардым, Азнакайны без үткәрәбез Зәй Каратайда да шул хәл. Мин монда керттем һәйкәлләрне дә программаның приложениесе итеп. Менә монда кызык өчен әйтим. Монда программа бара, пленарка тегесе инде чакырулар, резолюцияны куйдым, мәсәлән, шуннан соң китереп куйдым главаның докладын. Монда һәйкәлләр кирде, район турында материал. Менә Черепановтан куйган. Уроженцы, жители Азнакаевска, Тумутыкского района считаются пропавшим вестью. Яңа материал кирде. И Рустам Нургалевичны онытмадың, аның статьясын кирттем. Чөнки халык укымаган. Ул бик кызык бит. Ул манифест шикелле. Мин начальникларын былай табын алмайм, но бу статья бик охшады миңа, бик матур язылган, уйланылган, ярдәмчеләр дә булгандыр. Это нормально, шулай булырга тиеш тә. Безнең җитәкчеләр үзенең кулында үзе күтәреп чыккан мондый проблема бик батырлык дип әйтергә була. Хәзерге заманда. Тыңлап торгач бер сорау туды. Шәһри Казан, Йылдыз Шәрәпова, минем соравым тушыга. Менә сезнең мәктәптә шушы эшкә ярдәм итүче балалар бармы? Әллә инде шул өлкәннәр, аксакаллар гына йөриме? Буштың киләчәге бармы, юкмы, шуны беләсез килә. Бу эшнең киләчәге бар. Мәсәлән, мин китабымны алып килмәгәнмен, юлдага ашыгыбрак чыгып киткәнмен. Мәсәлән, безнең анда бар иде табигать, авылдагы таулар, елгалар, күлләр, йырымнар бик күп бездә, Чаткаран йырымнары. Менә без аларны иң беренче чиратта балалар белән өйрәндек. У балалар туплаган информация. Аннан соң бит инде китап бит инде 2 ел дәвамында җыелды. Без тупладык, аннан соң локаль сугышларда, ягъни Афганистан, Чечняда булган сугышчыларны, аны балалар туплады. Минем вакытым юк иде. Аны балалар туплады. Йөрделәр, өйләр буйлап фотографияларын алдылар. Никадәр булдыралар, шуның хәтле информация кирде. Һәм инде без менә шушы эшләрне алга таба фәнни-гамәли конференцияларда кулланабыз. Безнең анасың Азнакай районында бик матур шундый традиция бар, ачыш дип атала, открытие. Ул безнең район күләмендә генә үтә. Менә анда һәрбер бала инде фәнни-гамәли конференциясе белән чыгыш ясый. Материал әзер инде. Алар баралар. Һәм өйрәнү аларда уятамдыр кебек тоела инде миңа туган төбәкләренә шундый ни. Чөнки менә бу китапны эшләгән вакытта минем инде ул вакытта ул КФУның ВМК да укыйдыр инде, информацион шундый дроннар белән эшли башлаган егетем иде. Мин инде мәйтәм фотолар кирәк иде дигәч, ул миңа менә шу дрон белән авылның бөтен матурлыгын күрсәтте. Һәм безнең китап менә шуның белән дә башкалардан аерылып торды. Ул аны бушка, просто килеп Казаннан кайтып махсус без бит инде апа дип яшәбез авылда. Апа дип менә шушы итеп эшләп китте. Ул инде хәзер зур гына бизнесменга әйләнде. Ләкин мин аны китапка да инде рәхмәтемне әйтеп керттек инде без аны. Менә шулай булгач, ниндидер техник тормыштан да менә шулай итеп авылга кайтып, авылының табигатын күрсәтердей. Кешеләр туа башлагач, безнең эш юкка түгелдер дигән фикер
туа инде минде. Siz meni гафу итегез, мен мында онуткан айтырга. Мына Фазыл абый мында отура Карабаштан. Ул заман бөгөлмө авазында статьялар чыгара. Биз аны күргөнгө да бардык, башка жерлер жазып бара. Мына ул туплап өзүнүн бүтүн материалларын, тарих, бүтүн милли тарихи китап итеп бастырып чыгарган. Мына шулай айтып, бу элек ул өзүнүн акчасына чыгара турган мына мындай форматлы зуррак китап, ләкин мына күрәсезме альбом шикелле чыгарылган. Мында нинди генә байлык юк. Мына мондай кешеләр эшлиләр. 6-7 китап чыгаргач, мына үз пенсияңа ел саны 1 жыл буе акча җыя, шуннан китап чыгара. Мына шундай Фазыл абыйга рәхмәт әйтәсең, ул хәзер Карабаш бистәсендә Хади Атласының музейын алып бара, халык музейы дип әйтелә. Һәм үзенең даже медален да басып чыгарган төбәкчеләргә, активистларга кем тарихны өйрәнә, шул медальне тапшырып бара. Рәхмәт. Рәхмәт. Минем bir соравым да бар. Альберт Әхмәтҗанович, менә һәр бер авылда бит төбәк тарихын язучы юк, әйме китапларда чыкмый кайсы бер авылларда. Анда зиратларында пожар чыгып, ташлар дәрән булай бит. Ә менә шул иш бармый торган авылларга белән эшләүнең бер системасын булдырырга бит, чтобы вакыт уза бит. Әйберләр әрәм булмасын. Авылдан түгел, өстән ничектер. Мин аңлайм, бездә институтлар бар, алар акчалылар. Алар нигәдер бик актив түгел, безнең психология, интеллигенция бераз гафуйтыгыз, әйтсәм хәзер ачуланырлар. Интеллигенция Казаннан китәргә курка. Бер-берсеннән күчереп язалар китаптан китапка. Журналистлар, төбәкчеләр, музей хезмәткәрләре, ветераннар күбрәк читтә йөриләр. Безнең менә даже карыйсыз телевидениены татарлар программасы, татар информ вәкилләре безнең чакырсаң баралар. Галимнәр бармый, менә психология шундый. Докторский яклыйларда эшләсе килмиләр. Менә шул, менә мондай бу китапны мин бүген Рәмис әфәнде сезгә бүләк итәсем килә. Сез карап чыгарсыз, мин сезне беләм. Без сезнең белән элегә эшләгән вакытта теге Әтнә районында нинди генә передачалар куркмыйча яза торган егыз, критикалар хуҗаларга да. Ләкин бездә инде җиңел түгел эшләү, журналистларга да, галимнәргә дә. Безнең җитәкчеләр, кстати, бик яхшы ярдәм итәләр институтларга. Финанс мәсьәләсе. Ну, это безнең юк, просто инициатива юк. Нигәдер? Нәрсә булган, аңлап бетмәйм безнең интеллигенцияга. Менә бүләк итәм бу ике китапны сезгә беренче. Рәхмәт. Чөнки уйлыйм, бу китапны янан карап чыгарсыз, бер-ике сүз дә әйтерсез дип уйлыйм. Башкалар бармы? Бер генә сүз әйтеп китәм инде раз, вакыт булгач. Менә без Томскида былтыр сентябрьдә матур итеп, инде без зур форум үткәрдек, 3 тапкыр, берсе Казанда булды, 4 даже. Икенчесе булды Уфада, üçüncüsü Казанда, 4-нчесе Томскида. Бу бик зур вакыйга булды. Без читкә барып Томскида татар бистәсе яңа теманы күтәрдек, шәһәр бистәләре. Хәзер Томскида җырлап торып, татарлар урыслар белән бергә шиләр, татарская улица, татар бистәләрен күтәреп, алда булса заповедник, тәвилек булырга тиеш. Менә бу китап безнең татар халкына, Сибир халкына, Урал халкына. Безнең татарның 3 зур төбәге бар, чын. Бездә милләт сакланса, 3 җирдә генә сакланачак. Мин Кырым татарларны әйтмим, алар башкарак юнәлештә баралар. Безнең инде төп юнәлеш җиребез Идел, Урал һәм Сибир. Көнбатыр Сибир. Татар калса шунда гына кала. Иң зур безнең татарның төп җире бу Татарстан, Башкортстан. Сезгә мин килешмим. Аларның психологиясе башка. Алар белән эшләргә кирәк. Без Татарстан вакытында 15 елларга игътибар итмәдек. Рөстәм Нургалевскә рәхмәт, үзе бара. Әкренләп күтәрелә, халык татарча сөйләшә башлый, телевизор ТНВ бар, татар информнар бар, газетлар бар, чыгарып алыйлар. Дәүләтнең системасын беләсез бит. Аларны гаепләп булмый. Психология башка. Мин менә читтә яшәп Татарстанга кайттым, Урта Азияда. Алай дип әйтмәгез, дөрес түгел. Татар Рөстәм Нургалев әйтте, мин үзем дә әйтәм. Татарны отталкивать не надо, бөтенесе безнеке. Ну бездә Казанда кем белә? Менә Казан беләме? Татар телен белмиләр бит Казанда. Ну, авылда белә бит әле. Ну, ул проблема, мен бер пресс-конференцияны не решим сезнең белән. Давайте мәдәни җомга эшләгез шул тема буенча. Мин Фәүзия апага күптән түгел бер тәкъдим иттем шул тема буенча. Мин бер тәкъдим белән чыгам. Мин милләтчеләр, кычкыручыларга да әйттем, күбесе кычкыра, алар вакыт юк белән шөгыльләнмәй. Без әйтмим фамилиялар.
Әйдә, мин менә Бурханов һәм башка иптәшләр һәр шәһәрдә, һәр авылда бер мәктәпне алабыз. Бер бары 19 гасырда Россиядә хождение народ. Телне укытабыз, ярдәм итәбез мәктәптә, түгәрәкләр өстибез, краеведский кружоклар төзибез, алып барабыз, яшьләрне күтәрәбез, аңлатабыз, милләт нәрсә, теле нәрсә, укытучыларны чакырабыз, дусларны, хатип, Миногулов шикелле профессорларны чакырабыз, һәм башка көчле кешеләрне. Эш барачак. Һәр кеше бер мәктәпне алагыз, эш бара. Ярый. Барын сорауларда. Бер сорау бирсәм буламы? Татарстанның көньяк көнчыгышында башкортлар яши дип әйтә башкорт галимнәре. Бу хакта сез нинди нәтиҗәгә Сез беләсезме, графикада язганда кавычка бармы сез? Кавычка. Башкортлар кавычка. Сословие булган элек. Элек татарларны, мишәрләрне, типтәрләрне күбрәк язганнар башкорт сословиесына. Нигә безнең, сез беләсез, 20нчы елларда безнең республика төзелгәч, монда җитәкчеләр безнең ачык булган. Сез беләсез. Сәнәкчеләр һәм башкалар. Күбесе Башкортстанга күчкәннәр. Башкорт халкын һәр темасын күтәрәсем килми, монда бик болезненный вопрос. Көнчыгыш Татарстанда башкортлар юк, анда татарлар. Есе, көнбатыш Татарстанда, Башкортстанда шул татарлар. Бер халык. Biz татар халкы, башкорт халкы, казак халкы, ногайлар һәм Кырым татарлары бер халык, төрле милләт. Безнең компонентта бар төньякны караганда иштәкләр, ул татарлашкан хантылар, аны Себер татарлары, элек Себер ханлыгы Ак елгасына кадәр булган, Казан ханлыгы Шишмәгә кадәр, бөтен көнчыгыш Татарстан булган, Башкортстан булган Ногай урдасы, шуның өчен көньяк башкортлар Ногай, көнчыгыш Көньяк татарлар Ногай компоненты, Ногай халкы компоненты Ногай, 60% Кырым татарлары һәм Добрый татары Ногай, Белоруссия, Литва татарлары Ногай компоненты, безнең чын татарлар инде кыргый степные татары дип әйтәм. Һәм Казан татарларында да, Башкортта да шул кан, Себер татарларында шул кан. Без просто безне бүлгәннәр дә бүләләр. Крәшин тем более Ногай. Крәшиннәр дини генә башка. Шул халык. Алар даже безгә караганда да күбрәк татар. Эльвира Тахирова, сезнең нәрсәдер әйтәсе килгән? Әйтәсе килгән? Сез әйтергезме? Юкмы? Телебезгә карагыз гына димәкче, без ничек Микрофонга. Без монага компонентный халык, без империя халкы булганбыз. Аны унутмаска кирәк. Зур Алтын Орданың без вәкилләре, варислары дип әйтәләрме? Татарча дөресә. Без горурланып яшәргә тиеш. Безнең халыкның просто бердәмлеге җитми. Biz төрле компонентлы халык, ләкин без бер милләт. Шул булсын һәр вакыт. Исән сау булыйк, бергә булыйк. Татар информга кызлардан, исеменнән, җегетләр исеменнән бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Рәмис әфәнде, сез вакытны безгә күбрәк тә бирдегез. Алла Тәгалә сезгә сәламәтлек бирсен. Журналистларга рәхмәт. Без бер-беребезне яхшы беләбез, сезнең белән һәр вакыт бергә эшлибез. Алла бирсә, бергә әйдә мин журналистларны чакырам конференцияларга. Кем бара ала әйтегез. Рәхмәт. Без киләбез. Рәхмәт сезгә.